Dostlar, hayırlı gün. Meneli butağın. Bilip життік біз барырға тиешлі орыныбызға. Менем тауыш өзгергенге аптырамағыз. Қазір барысында аңларсыз. Біз бик тау башында. Мында бик нық жил. Көріп тұрасыз өзіңізді. Бұл жилінің сәбәбі Роза Ветров деген түшіншені білесіздер енді. География дәріслерінен. Бұл жилінің сәбәбі мына шул қалқулықларда, шушы таулар болуда. Аның yolu шушыннан ол жилінің. Бүгілме бәләбей қалқулықлары деп білірсіз, мен тігі яқта енді ол дұрысырағы. Hem tigi yaqtada qalquluqlari бар, hem mana şuşu şuqurdan, şuşu inkülekten, murjadan yürügen şekilde sızgırıp jil yürüp tura. Elbette indi büyük oranda ol tağından nağırak sizile. Anlar için aytam, bu orundan tağın 45 kilometr barsak, Tüpkilde degen avul yanında jil elektrostansiyaları tura. Demek ilde onun yolu, onun küçü, şonda öne geraklıkka da jite. Bu geografiyası oldu. Biz kelgen orun Метеутамак деп атала тұрған тарихи ауыл, 100% татар ауылы. Hem мында кірген вақытта ауылының бик мотор стелласына Метеутамак ауылына 1741 жылда негіз салынған деп жазып қойғанlar. Тарих бойынша да шулай, 41 жылда береге келелер, бірінші ширатта типтерлер көшіп отыралар, һәм шушы ауылны башлап жіберелер. 1769 жылда береге ясаклы татарлар да келіп қосылар. Қазір ауылның көрініштеріне соқланырбыз да, аның іштелігіне тереңгерек кірібіз. Башқұртлардан жер алып көшеніп отырғаннар деген жүмлеге иеленіп еткенсіздер енді. Ол заманның шондай үзеншелігі болған шол. Петр II-нің 1730 елғы фәрманына негізленіп, башқұртлар вотчина жерлеріне башқа халықларны кірте башлайлар. Сәбәбі ғади, зор жер билемелері үшін салым төлерлік ақша булдыру. Abi bu taşlarını biz avul içinden çıkkanda bir neçe kurulmada kurduk. Elikiden kalgan şu orundan çıkan taşlar mı bu, kariyer orunu mu bu, nindi orunda biz hazır? Biz avul tarihi boyunca eski yurt деп аталған жерде авылның башланған ең бірінші неге салынған орнында. Метеутамак ауылы ең бірінші шушы орында башланған. Bu taşlar тау үстінен қиядан келіп түсіп, мұнда темірлік болған, темірші болған, аның ярдәмшесі болған, шулар аста қалып өлгенлер. Шушы орында енді бүтін оңайлықтар мұнда көзге көрініп тұра, шешме, екі жерден шыға бетінде міне Ғайса шешмесі келіп қосыла, Мәтәу елғасына. Үсті тағын бір шешме бар, ол қосыла. Бұл вақытта енді әйтелер, бұл тереді орманлар болғандар көп етіп, жәнлік көп болған, балық көп болған, балық әлгі вақытта да бар бұл елғада. Еске йорт тебертелер ауылының башланғышы шушы орыннан башланған. Метеутамак ауылына келіп отырушылар шығышлары білән хәзерге Актаныш районының Әнәк ауылынан булганнар деген фораз бар. Хәтерләсәгез, Әнәк Татарстан Республикасының бірінші президенті Ментимер Шәймиевнең туган авылы. Аның тарихы 1701 елдан башланган дип исәпләнә. Ең бірінші сұрау, не эшләп йөрисез бүген авылда атна ортасында? Не сәбәп белән кайттыгыз бүген? Без менә сезнең килгәнне ишетеп килдек инде. Азырак авыл тарихына азырак күзәтү ясап, сезне таныштырып, безнең шәҗәрәләр белән таныштырып, менә шушы шәҗәрәләрне алда көннәрдә тирәнрәк өйрәнеп, бәлки Казан архивларына чыгып, чөнки безнең ревизийский neler var, kıyağızlar көп. 1800 yıldan başlap шығыш қойсы ауылдан именно мұнда келіп отырғандар тіплігіне белгілі хабар жоқ. Onun için міне біздің бұл Sizin buğunға kadar bilgili buğunga künde? Міне бұл біздің ұнықлардан başlap 11-ші буынға шақпы белгілі. 1690 yıl deyip tura ең бұрынғы сөйінде. Туған елі. Мына бұл біздің шәжәрәні ясаған Башқұрт академиясынан
Әйттілер енді сіздің припущенниклар деп аталар. Мына келген кішілер теге әбей патша рұқсат бергеш. Ремейстниклар Оқтаныш районынан көшіп отырған бұларға тиіштілер. Мәләкин белгілігіне не жоқ. Түгел шуннан деп yazылған. Түгел шуннан қияғаз табылмады. Авылның иске йорттан хәзерге урынына күчеп утыруның бер сәбәбе Мәтәү елгасының холкы. Кечкенә генә, әмма тиз сулы әлеге инеш язлыкта көчле яңгырларда бик кыска вакыт эчендә тулып ага торган ташуга әйләнергә мөмкин. Алайда авыл Мәтәүдән ярак киткән дип әйтеп булмый. Рәхәтләнеп тыңлап торабыз шушы елганың аккан тавышын. Мәтәү елгасы булгач, авылның исеме кайдан алынган икәнлеген аңлатып торасы юктыр инде. Мәтәү Тамак булгач, бу инде башка авылларга да кагыла. Мәтәү Тамак булгач, ул елганың тамагында урнашкан авыл дигән сүз. Шушы хәзерге урынында Мәтәү елгасы Үсән елгасына килеп кушыла. Моннан шушы иске йорттан, авылның элекеге урыныннан 5 кенә километр ераклыкта Мәтәү баш дигән тагын бер татар авылы бар. Анда инде урман иченнән шушы Мәтәү елгасының килеп чыккан урыны. Менә Мәтәү баш, Мәтәү Тамак. Мәтәү дигән сүзнең каян килеп чыкканын шамалап карасак, бу яктагы халыкның бер риваяты бар. Иң беренче булып, якын тирәдәге авылларга җирне бүлеп бирү, ул инде типтәрләргә башкорт җирләрен бүлеп бирү, нәкъ менә шушыннан башланган дип исәпләнә. Һәм дөрестән дә еллары буенча карыйбыз икән, Мәтәү Тамак авылы башка авылларга караганда бер 3-5 елга булса да алданрак килеп төпләнгән бирегә. Һәм менә шул җир бүлеп йөргән вакытта землемерлар инде, патшаның землемерлары Мәтәү тапкыр сезгә шушыннан җир бирәбез дип әйткәннәр. Тәү тапкыр, ягъни беренче булып сезгә бирәбез. Бу беренчесе дип әйтүләре инде. Менә риваяты миңа калса бик матур шундый бер версиясе бар. Мәтәү Тамак авылының килеп чыгышы турында. Авыл күченүнең икенче, әмма саллы сәбәбе уңдырышлы, иркенрәк җирләргә якынрак булу теләге. Техника булмаган заманда басуга ни кадәр якын булсаң, шул кадәр тиз эшлисең дигән сүз. Алайда авыл халкы юлдан курыкмаган. Биредә хәтта иң биек тау түбәләрендә дә электән эшкәртелеп килгән басулар бар. Сез авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән кеше буларак, шундый сорау, булай каранып йөргән вакытта басулар артык зур түгел, җир уңайсыз. Әзрәк барасында шундый тауларга килеп төртеләсең. Авыл хуҗалыгы, монда бит инде җир алып, җирне эшкәртергә дип килеп утыра типтәрләр. Аның берәр төрле мәгънәсе, файдасы булдымы икән? Ни өчен дип күченде икән алар бу якларга? Ну, мен уйлавымча инде беренчедән елгалар, чишмәләр, монда бөтен менә biz инде элегрәк шутлаган авылга таба 27 чишмә ага. Бөтен вакыт якларын шутлап инде. Суга бай Үсән елгасының ике яклап та анда оңдырышлы җирләр. Ул где-то 300 гектарга җыела. Шуңа да казыгып килгәннәрдер инде. Авыл хуҗалыгына килгәндә инде җирләр нирәк инде. Әлбәттә ташлы, кырын, басулар Белә, нигенә кечкенәләр. Монда инде шул үзенең теге спецификасы бар. Таулар, елга. Күпме уңыш җыялдыгыз һәм гектарыннан күпме чыкты чагыштыру өчен? Безнең җирләр инде ул кадәр зур уңдырыш бирә торган җирләр түгел, но быелгы елны әйбәтле уңыш 23 центнер урожай алдык. Безнең җирләр өчен дә әйбәт дип уйлыйм. Мәтәү Тамак кебек халкының тырышлыгын һәм уңганлыгын ерактан ук шамалап булган авыллар бик сирәк. Бу озон һава кадрларын махсус куябыз, чөнки Мәтәү Тамакның сез күргән бөтен табигате авылның ишегенә түгел тирә-ягыда, тулысы белән кеше хезмәте нәтиҗәсе. Таулардан кала әлбәттә. Минем кайчандыр бер күптәннән әйткән сүзем бар иде сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Әгәр дә сез берәр төрле авыл тарихына багышланган яки берәр төрле тарихи фильм караган вакытта яугирләр Америка өрәңгесе арасыннан килеп чыксалар, гомергә дә ул фильмны эшләгән кешегә ышанмагыз дип. Чөнки ул агачлар бик күпкә соңрак кына барлыкка килгән әле авылларда.
Гомумән алганда авылларның тышкы кыяфәтләре бик тиз үзгәреп бара. Менә үзегезнең телефоннарыгызда булган фотографиялар буенча гына да чамалый аласыз. 5 ел эчендә генә дә авылның кыяфәте, йортлары, агачлары танымаслык булып үзгәрергә мөмкин. Кайчандыр кеше яшәгән урыннарны чүп басып китә, агачлар мәчетләрдән биегрәк булып үсәләр һәм башкасы һәм башкасы. Әгәр дә инде без 10 еллыклар белән сөйләшәбез икән, 30-20 ел эчендә генә дә авыл бөтенләй дә танымаслык булып үзгәрергә мөмкин, чөнки агачлар бик тиз үсә. Мәтәүтамак авылы да гел менә шушындый гына яшеллеккә күмелеп утырмаган. Бу авылның хәзерге көндәге кыяфәте Әхтәм абыйның эше. Әхтәм абый озак еллар мәктәп директоры булып торган кеше, химия, биология укыткан кеше һәм үзе инде биология укыткач, инде табигать фәне булгач, шушы агачларны да, су буендагы талларны да үз кулы белән утырткан кеше дип аңлыйбыз инде без. Үз колыбыз белән түгел, бөтен авыл халкы тотынды. Нәрсәдән башланды ул? Нәрсәгә кирәк булды ул су буена таллар? Нәрсәгә кирәк булды урамда агачлар? Бәлки чагында бөтен су буе балыгы күп, таллары бетсәйде. Без инде монда безнең кулга тапшырачны бу авылны. Анда агачлар да, суырлар да, төрле җәнлекләр дә бик нык кимеде. Менә шуңа күрә инде балаларга тәрбия булсын өчен дә су буйларына утырттык. Менә бу Бәләбәй районы ягындагы тауга карасак та 100 гектарга безнең балалар утырткан агач үсә. Хәзер Мөрат урмандыр агачы, инде. хәзер урман. Менә бу юкәләрендә без аннан соң менә монда дендрарий утырттык, Ага. 1 гектар. Аның агачлары да үсте, хәтта топырларны мәчеткә салдык. Чөнки минем үз гомеремдә мәчет үзе үстергән агач балалар белән менә мәчет безнең шу топырлардан bütün тохталары шуннан алынган. Дендрарийга ничә төрле үсемлек утырттыгыз сез? Без анда утырганда ул 30 төрле иде. Юкка гына Мәтәүтамак авылына һөнәрле кешеләр күчеп утырганлыгын ассызыкламый төбәк тарихын өйрәнүчеләр. Яңа урынга күченгәч, җир эшкәртүләре дә, урман кисүләре дә табигый һөнәрләр дип алыйк. Ләкин аннан тыш та бит авыл халкы бүген дә тегүчеләрен, тире иләүчеләрен нәселләре белән хәтерләй. Шундый нәселле һөнәрләрнең берсе, әлбәттә, умартачылык. Азат инде Башкортстан ягына чыкканбыз икән, бал турында сөйләшмәй хәл юк. Татарстан ягында яшерен батырын түгел, мактанып, менә бу башкорт балы, Башкортстан балы дип әйтәләр инде. Аның нәрсә аермасы бар? Башкорт балы дигән бренд ул аерым брендмы ул? Нәрсәсе белән аерылырга мөмкин ул? Ну, галимнәр әйтүе буенча инде Башкортстанда безнең үзенең төрле, үзенә якын, үзенә хас үсемлекләр үсә. Менә ул балдан җыелган үсемлекләр инде. Бал ул үсемлекләрдән җыелган инде башкорт балы дип. Угын алыйк без моны. Шамалап кына. Шактый шулай. Хәзер 1 секунд. Чык. Әле үзем генә алыйм. Хәзер булды. Җәмәгать шундый үсен инде, шундый шартларда эшлибез, бик тырышабыз инде без. Нинди үзенчәлеге бар аның? Ну, мәсәлән, безнең Башкортстанда инде әйтү буенча бик күп юкә урманнары үсә инде. Ул даже бөтен Россиянең 3/1 юкәсе, ялгышмасам инде, Башкортстан территориясендә үсә дип беләбез инде. Шуннан балның тәме дә үзгә инде. Шуңа үзгәрәделәр инде. Башкорт балы дигән бренд турында тагын бер кат аерым сөйләшеп алырбыз. Аның бик үзенчәлекле, аерым төбәккә генә хас төре дә бар бит. Әлегә тагын бер корт чаккалаганчы авыл мәктәбенә ашыгыйк һәм Мәтәүтамак һөнәрләренә эш кораллары ашады күз салыйк. Мәтәүтамак авылы мәктәбенең бинасында урнашкан музейда без хәзер. Безнең бит инде шундый бер гадәт бар. Музейларга кирми калмыйбыз һәм ул музейларда моңарчы күрмәгән нинди дә булса кызыклы әйберләрне барлап чыгабыз. Шүшлеләрне, пичакларны, наганнарны, пуляларны бөтенебезендә күргәне бар, ләкин без бит инде Башкортстан ягында авылның нинди урында урнашканын күрдегез. Бу якка хас иң беренче атрибут кәйлә, тау таш арасында кәйләсез ярамаган.
Барыбер дә шушы якның тарихының үзенчәлеген күрсәтә торган әйберләр. Урман эчендә урнашкан, әле дә менә өстебезгә урман ишелеп тора дип әйтәләр. Менә бу тәпән кыргыч дигән әйбер. Моның бүгелеше саплана торган булган, монда сап тотып эшли торган. Тәпән ул агачны уеп ясаган, менә шушындый бүрәнә дип күз алдына китерегез инде, шул бүрәнәнең ишен кырып, су туттыра торган агач савыт ясыйлар. Менә шул тәпән дип атала. Гадәттә инде ул шуның кадәррәк зурлыкта яки кечерәк мунчаларда тора торган, су сала торган була инде. Менә бу кырыяның кайралган, шушының белән кырып агачның ишен уя торган булганнар. Моны очраганы юк әле безгә. Бер дә башка музейларда. Шуннан тагын ике әйбер күрсәтәсе килә сезгә. Берсе сабан карлавы дигән моны. Икенчесе төрән кыргыч дигән. Булар бер үк агрегатка кагылышлы ике кыргыч дип әйтик инде. Монысы төрәнне кыру өчен, балчык ябышкан вакытта, монысы шуның сабанын кыру өчен. Төрән белән сабанны аңлатып тормыйм. Авылларга шалтыратып булса да, яки авыл хуҗалыгы министрлыгына шалтыратып булса да, сабан белән төрәннең нәрсә икәнен сорап белешерсез. Бөтенебез дә авылдан чыккан кешеләр ансынан торга ярамый инде. Аңа тукталып тормыйбыз. Монда музейның бер бик кызыклы һәм аяныч бер өлеше бар. 30-нчы елларда репрессияләнгән авыл халкы исемлектә 13 кеше. Нәрсәсе үзенчәлекле. Бу кешеләр хәлле крестьяннар, ул вакытта инде кулаклар булып саналганнар, һөнәрчеләр, үзләре эшләп үз хезмәтләре белән көн күргән кешеләр. Аларның үзенчәлеге берсе дә башка кешенең көченнән файдаланмаган. Буларга ялланып эшли торган кеше булмаган. Кайсысының 9 баласы бар, кайсысының 7 баласы бар, кайсысы авылның мулласы. Һәм аларның репрессияләү сәбәпләре берсе дәүләткә ит әзерләп яткан, кешедән мал җыеп, берсенең түбәсе калай белән ябылган булган, кыш буена 7 балалы гаилә икмәктән аерылмаган, 9 бала икмәк ашаганнар кыш буе, йорт түбәсе такта белән ябылган, дин сәясәте, дәүләт сәясәте белән туры килмәгән, менә барысы да шулай итеп озатылган кешеләр. Һәм бу исемлектә берничә мулла бар. Аның инде бәйлелеген үзегез аңлыйсыз, 3 мәчетле авыл булган бу. Динле, гыйлемле авыл беренчедән, икенчедән һөнәрле авыл. Ләкин менә 30-нчы елларда инде гражданнар сугышыннан да күп зарар күргән бу якларда тагын бер афат менә шундый кешеләрнең репрессияләнелүе. Мәтәүтамак бик тиз үсештә була. Әгәр 1783 елда авылның 25 йортында 177 кеше яшәсә, 1895 елга йортлар саны 231-гә, халык саны 1237-гә җитә. Инде аерым нәселләр тарихына якынрак килик. Сезнең нәсел ниндирәк нәсел ул, булай үзегез белгәннәре? Ну, рабочий крестьянин да дип әйтергә була инде, эшче крестьян нәселеннән. Крестьян. Булай шуннан килгәннәр, шундыйрак кешеләр булган дип әбиләрне нәрсәне сөйләгәннәрен беләсезме булай? Туры киләме дип әйтәм Туры Ревизский. килә, әзрәк туры килә. Әби-сәбиләрнең сүзләре. Һәм бу шәҗәрәгә кереп киткәнбез икән инде, сезнең милләт буенча дип карасак, Ревизский сказкаларда кайсы милләт икәне күренә инде? Яра башта типтәрләр ди. Мин тапмадым милләт икәнен. Ревизский кыягазларда милләт язылган кыягаз тапмадым. Сездә дә анда бер авылны кабуллаш. Юк, бездә дә. Сезнең Ревизский сказкаларда бармы берәр төрле кайсы милләт дип язылган? Аларда шул башкир дип язылган инде. Бар. Башкирсы менә минем инәки Чыкады тамактан аларның ревизийский книгада 1834 елгы, 1859 еллардагы ревизийский сказкаларда язылган милләте башкирсы дип. Атай ягыннан инде анда башкир дип язылган. Бу 3 нәсел буенча шул нәсел дәвамчылары үзләре төзегән шәҗәрәләр, тапкан документлар, гаилә илалары буенча билгеләнгән мәгълүмат. Аның шул кадәрен генә табу да зур бәхет әле. Бер гасыр эчендәге тарихта әллә ничә үзгәрешле булырга мөмкин. Мәсәлән, Мәтәүтамакта 1919 елда атып үтерелгән комиссарларның да кайдалыгын 60 елларда гына ачыклыйлар. Авыл халкы төнлә килеп, шушы ике кешене
Монда күмгәннәр. Монда күмгәннәрен алар бер 30 ел әйтмәгәннәр. Аның урыны шушында ук менә. Аның урыны иштерәк, анда уже карьер. Бу тау инде карьер тау дип әйтә. Татарча карьер дип әйтәбез безне. Теге карьерны әйтмим, карьерга әйләндергәннән. Карьер дип әйтәбез. Шул вакытта 50нче елларда, 56нчы елларда вроде инде юл салганда грабич ала башлаганнар да кеше сөякләре килеп чыккан. Шуннан соң инде бу вакыйганы күргән, ул вакытта яшь булган 18 яшьлек адам, бу вакытта инде хәзер 50нче яшь әйткән, монда менә шундый комиссарларны без яшереп бүлдек дип. Шуннан соң инде бу район масштабында зур бер вакыйга булып, монда инде митинглар, демонстрациялар оештырып, нидән туймаздан китереп, ниләрне, военныйларны, хәрбиләрне салют биреп, аларны шушы тапкан урында һәйкәл куйганнар. Ул һәйкәл инде аннан соң әкренләп югалган. Маллар йөри башлагач өстендә, әйдәгез сөйләшкәннәр, авылдагы кешеләр инде клуб кырыена күчерәбез дип. Клуб урынына күчерелгән. Шушы калдыклары белән инде аннан соң инде клуб безнең битендә тоже бетте. Үзенең клублар битен ябылды. Шуннан белән ул һәйкәл урыны калды шунда. Шуннан соң 16нчы елда, 2016 елда шушы үтерелгән комиссарларның правнугының туганы инде килеп чыгып, шушы һәйкәлне восстановитәргә артыннан йөрде. Менә без шушы урынны яңадан восстановить иттек. Аларның хәзер күмелгән урыннары кайда? Шул клуб янында. Клуб янында сөякләре шунда. Шунда калды. Менә шулай. Безнең әңгәмәдәшләребез нинди тарих йомгаклары сүтеп, үз нәселләрен барлаганны күз алдына китерәсездер. Абзыйларның икесе башкорт, берсе татар. Бүгенге көнгә алар тапкан мәгълүмат буенча, үз аңнары буенча шулай. Алар бу фикерне беркемгә дә көчләп такмый, беркемгә дә бер нәрсәдә исбат итми. Ләкин шәҗәрәләрендә кем булып язылуларына карамастан, өчесе бер тигез татар телен һәм туган авылларын саклыйлар. Монда сәясәт юк. Бу гади бер авылның чын барлыгы, үз йөзен югалтмый яшәеше. Сезнең бүгенге көндә вазгыять ишек, мәсәлән, хәзер халык саны алган вакытта үзегезне кем дип яза торган буласыз инде? Милләт дигән вакытта. Минем 2 абыем бар, алар да без татар дип язылып барабыз. Мин белә белгәннән бирле шулай язылабыз. Безнеке башкир дип языла. Сезнеке башкир дип языла. Сезнеке? Безнеке башкир дип языла. Бу электән килгән барлык нәйләрдә переписларда шулай булып язылып бара инде. Типтирис. Чөнки сөзегез белән әйтәм, Шикатамак менә бу авылны Шикатамак волосы булган. Әлеге рай центр була бит, район үзәге. Шикатамак мин ул авылда үстем. Монда тусам да күбрәк ул авылда үстем. Мондагы белгән кешеләр әйтәләр, алар Әлшә ягыннан килеп утырган дип. Шикатамак күбесе. Анда халык үзләрен теге башкорт дип йөриләр инде. Сезнең Шикатамакка берәр төрле нәсел барып тоташамы анда? Безнең юк. Сез Мәтәүтамакны кайында бөтенләр нәселләр? Төп Мәтәүтамакныкы. Бу тирәктә башкортча сөйләшкән кеше юк инде. Күп вакытта без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче татар халкы дип сөйләргә яратабыз. Ләкин ул вакытларда без әлеге сүзләрнең ни дәрәҗәдә тирән мәгънәгә ия икәнлеген үзебездә аңлап бетермибез кебек. Шушы Мәтәүтамак авылы тарихына гына тагын бер кат игътибар итик әле. Ярар, татар халкы бу урыннарга күчеп килгән дип әйтәбез. Бу бер күчеш. Шул ук менә Актаныш районының Әнәк авылыннан килгәннәр, мәсәлән, бер күчеш булды. Мәтәүтамак авылыннан чыгып китеп, тагын башка авылларга нигез салганнары да билгеле татар халкының. Тиз генә санап үтсәк тә, Акбасар, Үрнәк, Дүлән, Әзәкәй авыллары. Алар хәзерге Башкортстанның Бәләбәй
Ярмәкәй, Әлшәй районнарында урнашканнар. Алардан тагын күчеп китүчеләр булгандыр. Шушы ук Мәтәү тамактан Себер ягына чыгып китүче кешеләр бар һәм бу әле бер авылның тарихында гына булган вакыйгалар. Һәм менә шундый мисалларны күбрәк барлаган саен без үзебезнең тарихыбызны һәм бүгенге көнебезне, татар халкының бүгенгесен күбрәк аңлыйбыз миңа калса. Әлегә шушы урында безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашып тора. Киләсе очрашуларга кадәр.